Алсу КВН командасы қаршы алабыз. Қызлар, финалға шығыр үшін сіз нәрсеге әзір? Biz аның үшін былай да бик күпне эшләдек. Күрмисезме әле безнең матурлыкны? Әлбәттә, бик матур қызлар. Кімгә рәхмәтләрегезне әйтәсез? Рәхмәтне әлбәттә үзебезнең Орча районы администрациясына, үзебез укыган Габдулла Тукайның педколледжына һәм бу этапта безне рухландырган Әкәмәт командасына һәм Инсафка бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Әйдәгез қызлар, жандырыгыз, кыздырыгыз сәхнәне. Қаршы алабыз Орча Алсу КВН командасы. Қаршы алығыз сәхнеде Алсу КВН командасы. Орча! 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 Сезнең каршыгызда Орча педагогик күлиятенең Алсу КВН командасы. Һәм без бу ярым финалга бик нык хәзерләндек. Татар малайы, мин тырнак ясадым. Айваз, мин макияж ясадым. Ришат, мин прическа ясадым. Ройла абый, мин манты ясадым. Твоя тёлка просто чушка, моя бэйби турбо пушка. Гафур, мин синнән күптән сорыйсым килгән иде, син кая укыйсың? Аграрныйда авыл хуҗалыгы күтәрәм. О, кызлар, авыл хуҗалыгы бүтән үсмәячәк. Назлыгөл, синең күзләрең Икәүме? юк инде. Ничек инде юк? Әйтәм аны өйдән чыкканда нәрсәдер оныткан кебек идем. Матурам, ә мин сиңа кичә бүләк иткән чәчәкләр сиңа ошадымы? Гафур, син миңа берничә чәчәк тә бүләк итмәдең бит. Ә Марат бүләк итте. Тәк, нинди Марат? Империя Световта доставщик булып эшләүче. Ну ярар, әйдә мин сиңа бүген онытылмаслык кич ясыйм. Дербышкида мунча ягабызмы? Да, давай. Белгәнегезчә, без булачак укытучылар һәм без педколледжда укыйбыз. Һәм безнең соңгы ел. Ничек инде соңгы? Сиңа моны жүнле врач әйттеме? Кызлар, сезнең уку беткәч нинди планнар? Белмим, авыл мәктәбенә кайтсам миллион бирәләр, ягъни грант алам. Жүләр, мин ул акчага Ауди алыр идем. Кадерле дуслар, безнең КВН командасы инде 3нче уенда катнаша, әмма безнең миниатюрлар әле күрсәткән юк иде. Күз алдыгызга китерегез, ярым финалга килгәндә булган хәл. Кызлар, без нәрсәдер бәрдек. Эй, чүпрәк кенә булды бу гайыл. Бирәмин сезгә чүпрә! Баштан машинамны бердегез. Хамыс кыл итәсез. Ярар мин. А Уразова при чем? Ана кайгыруыннан әлләнди сторислар куйып ята. Башта хаманнан соң ныклап. Кайгырма гүзәл, кайгырма. Үзем хәл итәм барсында. Кеше бердек дип торам. Тямаев икән. Фирдус абый, сез монда нишләп йөрисез? Төнлә, трассада. Ха! Ул бит бөтенләй непредсказуемый кеше. Кичә күлгә кереп җырлады. Бүген түбәгә менеп. Ә иртәгә нәрсә? Ә иртәгә шимбә. Фирдус абый, сез кая барасыз? Казанга. О, по пути, әйдә без сезне алып барабыз. Юк. Бер вакытны 4 кыз белән кайткан идем. Хатын белеп аерыла яздык. Кызлар, без точно чүпрәкне бәргәнбез.
Kızlar, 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 kızlar. Firdus abay. Miau. Ну, sizin gibi mimишкаларга ничек отказ беріп булайын? Кімдер ол мимимишкалар? Kekir ağızlı ayular. Kızlar, siz neler bilen şükrlenesiz? Min okuyayım. Мен бейім. Emin rulde. Min tanıgan жырчыларга direkt yazam. Kısaca sizge yazganıyım. Cevap vermişsiz. Firdus abay. Kaya okuyayım deysin? Biz Orşapit Koleji'nde okuyuz. Andan bir şunday көп danlıklı jırşılar çıkan. Mine İlnaz Garipov, Bulat Bayramov, Profil Jalaliyev. Tanılgan jırçılar, bunu onlar sizge üzleri ettiler mi? Onun bilen sileşe. Oo! Sen вообще matbu jırlısın iken bit. Yarar, mine direkitka yazırsın. Siz bana cevap veresiniz mi? Okulların nişik var deysin? Так, заправкаға 200 сумнан жиылабыз. 200 сум жетмей, кім бермеді? Min birdim. Мен бердім. Ben verdim. Біздің арабызда Мишель бар бұғай. Әминаны ешірмедім де. Bütün kişiге de ayта алам, Firdus Темаев Мишель. Yarar indi, yarar. Jırlap tüler mi? Ey aradınız! Hadi müzik babacı da böyle neşeli. İyi. Alkışlar. Gadigine tüger, benim sigen yarım. Eytirsen ele, şeşek beyleme. Baklık saflık şeşken, şuşu şeşek bile. Yazmışını berge beylerim. Gadigine tüger, hazır dünyaları. Darmışның küp ağırlıkları. Eyle şayar dünya unutıla. Bütün kaygılarının devası. Şişirmesin ile bizden yollarımız. Yaratkan uyum bulganı. Rahmet diyeyim sizge. Dostlar rahmet eydim. Zallarımız dolup darılanı. Mine şulay şayarıp yaşagandagina, yüz-yüzünden kelgandagina turmush rahat, turmush motor şayarıp yaşagiz. Rahmat sizge. Sizning qarshingizda Tataristonning ot qozongan artisti Ham чуть-чуть живодер. Tam şuşut mangayın gelege. Firdus Jamayev. Hem sizin karşınızda bugünkü bayramda en kızık, en süper, en matur, en şiver kızları Arşa rayonu Alsu командасы. Ну скажите, что вы молодцы. Рахмет. Алсу КВН командасы Арша районы. Райрабы Йылмая. Айвас Йылмая. Фарида апа, Ренат, Ришат Йылмая. Барысы да. Firdus'ka әләкті. Ярый, әйдәгіз бірнеше сөз. Нинди хисләрегез, Ришат? Білесізме, мен бұл Алсу командасына, бұл қызларға фестивальдан ғашық болдым мен аларға. В этом признался деп еттім, да ма?
Бүгін қызлар, сіз просто огонь. Шыннан. Огонь просто. Рахмет, бек зор қызлар, әйдегі салқыштық. Ришатқа зор рахмет. Ринат, сен ашадымы? Әлбетте шады. Бүгін барысы да тұра бізді. Тұрып сүйлер. Тұрып инде. Қызларға бек зор рахмет. Фирдус абайға бек зор рахмет. Менә барбір Фирдус абайның бетіне положениесін білесіз, әйме көбегіз. Шуңа да қарамастан өзінен күліп, шуны мені сүндірелер месің? Шуңа да қарамастан өзінен күле білейме, өзінікін юғалмай, қыздар молодцы. Лайк. Зор рахмет, қызлар. Афарин. Әдегіз оқышлыбыз. Шыннан да бик мощный болды бұл шығыш.